Йорт хайвандарына вакцина эшләттегезме? Хакбылыгыз малыгызга котыру сиреннән прививка эшләү йомышы менән йортыгызга мутлашулар үтүбе ихтимал. Был хакта республиканың ветеринария буенча дәүләт комитеты искәртә. Һаумыгыз эфирда интервью студиялы Гөлсүмә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстанның ветеринария буенча дәүләт комитеты рәисе Азат Иханшин. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Азат Салаватович, мутлашулар хәзер инде ветеринар булып та кылана башлаган дип әйтсәк була. Улар йортларына кешеләрнең прививка эшләтү йомышы менән инәләр дә, уларга алдайдар килеп сыга. Ничек аерырга? Исәнләп та менә безнең әле республикала мондый хәл булганы юк, теркәлгәне. Менә зур калларда, Мәскәү калларында һәм зуррак калларда шундый сорактар бар дип безгә хәбәрдар килде. Biz менә ул бит авыл җирендә яшәгәндә безнең ветеринарлары бөтәсендә йөзгә беләләр. Без барыбер менә шул мероприятиеләрдә прививка үткәрәбез, өйгә керәбез икән, без аны авыл советтары белән берләшеп, һөйләшеп, киңәшләшеп, объявлениелар бирәбез, или чатта язабыз. Шул вакытта гына без өйләренә килеп шунда үзебезнең услуганы тәкъдим итәбез. Безнең үзебезнең службаның машиналары яздырылган, без служба итмәгән формалар бар. Барыбер йөргә танымайды икән, хөрәндар, аларның һәрберенә удостоверениелар бар, безнең бит службаныкы. Ну, город җирләрендә, конечно, монда без староста, өйләрнең старостлары бар бит, аларга әйтеп, или шул теге управляющий компаниялар белән нитеп кенә килешеп кенә без нигә сорактарга сыккан вакытлар булыр дип әйтәм. Без соңгы вакытларда безнең республикала ситуация кирәк контрольдә тора. Без әле өйләр буенча йөргән юк. Әгәр дә йөрергә булай икән, без үзебезгә халыкка иткерәсәк, без шусында без өйләр буенча йөрибез дип. Димәк, ветеринарлар прививка эшләре өчен, вакцина куюр өчен өйләргә килмәйдер. Килмәйдер. Алдан игълан итеп кенә. Алдан игълан итеп кенә киләләр. Шунда бу йорт хайваннарына, авыл җирендә эре-мөгезле малларга, аттарга йөргән мондый сорактар бар. Онда ла инде авыл советы аша искәртәбез. Авыл халкы бит үзләренең ветеринарын беләләр. Барыгыла. Күрәләр, танып торалар. Алар күп түгел безнең. Шулай да белгән алдан бундай ихтимал, бундай сорактар тораганда белгән камысаламас безгә лә шулай бит. Азат Салаватович, бuna әле котыру сирен телгә алып киттек. Шул сиргә каршы вакцина кую менән йөриләр икән мутлашулар. Әлеге вакытта был сир менән республикала хәл нисек? Сорактар бармы? Бар, сорактар быелгы елда менә 11 сорак уже теркәлде безнең котыру сире буенча. Ул елның елы 11-14. Менә шуның куркынычлыгы бар. Әгәр дә ул прививкаланмаган икән бал, безнең республикала кирәк, ул авыруның сыгу бик зур ихтимал. Чөнки бу авыру ул шундый природный очаговый дип әйтергә кирәк. Безнең менә ул йорт хайваннары, эттәр, бесәйдәр, төлкеләр шул авыруман сирләйдәр. Әгәр дә ул тиштә менә ул безнең куркынычлыгы бар. Без йорт хайвандарын вакцинировать икән, безнең җир астында булган сыскандар да авырыйлар, шул котыру сире менән. Сысканды бесәй тота, шуның аша вакытта котыру сысканыма шундый бесәй прививка эшләмәгән авыруга может. Әгәр дә шул төлкеләр бит инде авылга килеп эттәремен теге тиштәйләр, или малдары тиштәйләр шайтып авылда. Хәзер кырага хайвандарның авылларга килүе ешайды. Бик ешайды. Мин мөрәҗәгать итәрим безнең телевизор караучыларга һәм дә күршеләргә әйтергә кирәк. Әгәр дә безнең йортыбызда хайвандар бар икән, ул теге хыйырдармы, харыктармы, барыгыла прививка үткәрергә тиештер. Әгәр дә йорт хайвандар икән, эттәр, бесәйләр, алар да елна бер тапкыр прививка үткәрергә тиеш. Был прививканы безнең республиканың ветстанция булган дәүләт учреждениесенә барып, бушлай алып баралар икән, бушлай вакцина эшләренә. Безнең менә өй буенча йөрүгә теге закон нигезендә лә бит инде өйдә һәркемдә кемдер эшли алмый, объявление менән барып эшләделәр икән, мөмкинчелекләр бар. Этте аппарат баралар, бесәйләр баралар, машина утыртып, шайтып без үзебезнең менә шул киләсәк һаулыгыбызны карарга тиешбез. Хәүфлек бул безнең шулай. Котыру сире ул куркыныч менә безнең бесәй менән эт менән кемдер уйный, балалар уйный. Ул бит теге тиштәүдән түгел. Менә даже тырнаган соракта ул теге тыныс үткән авырулы бар котыру сире. Ул кайсыбыда буйны үтә, кайсыбыда тыныс үтә. Тырна икән, һез мөрәҗәгать итәргә шигет медицинский учреждениеларга. Менә бит бесәй икән, егәр дә үзенең насар поведение икән, һез бит службага мөрәҗәгать итегез. Бuna аңлашыла, әгәр дә ул бик теге котыру сире яман үтә икән, ул аңлашылып тора, ул ниндидер бuna кыланышына карап күрүгә аңларга мөмкин. Әгәр дә ул тыныс үтә икән, без ничек аерабыз, нинди билдәләр бар? Аның бит инде ул менә клиникаһы нинди? Бесәйдә алакмы, гиттә якын тик кенә торга может, светтан куркырга может, таудан куркырга может. Әгәр дә менә бесәйдең или эттеңме, или хайвандыңмы поведение үзгәрә икән, алар бит службага мөрәҗәгать итсеннәр. Без аны әгәр дә менә
тырна икән, или икенчерәк агрессивный сул бар икенче поведение менде. Агар үлә икән, осракта шул вакытта, еще алар мөрәҗәгать итәргә төшәр бит службага шул бисәйдә барып, без диагноз куярга тиешбез. Аны мына при жизни кую бик авыр, аның үлгән вакытта мияһен карап, анда үзенең специаль методикаһы бар. Шу миянең основаниеһында мияләг ул центральный нервный паралич дип аталар бит. Бешенство, нервная система разрушает та. Котырган дигән шундый авыру шуннан алган бешенство. Шуның өчен безнең һәрбер районда әйтергә кирәк, без службалар бар, шуннан мөрәҗәгать итәләр, бөтә аңлату эшләре алып баралар, әйтерләр. Ягъни классик әйтмешләр, үзебез кулга ялештергән малга без игътибарлы булырга тиешбез. Ул һәркем үз җаваплы булырга тиеш. Менә ул безнең бит берәдә гиттәргә килгәндә, ул кайдан килеп сыга берәдә гиттәр, или бисәйдәр менә. Җаваплылыктан кеше теләй икән Аллаһка куала сыгара, ул эт кайда бара, урам буенча йөри, кешеләр эт Менә мин мөрәҗәгать итәм, авыл yerində яшәүчеләр, өйдә бер бисәйләре бар, бер 200 бисәй ишек алдында яшәйләр, өйгә кертмәй бит диләр. Хыйрдан хөтте халбас, мал эргәһендә. И менә бар усрактар, менә безнең һуңгы усрак Ушал районында булды. Ишек алдында йөргән бисәй баланы тиштәп, баланы, конечно, теге мөрәҗәгатьтәр медицинское учреждениегә бисәйнең котыру диагнозы теркәлде. И бар усрактар менә былтыргы елларда, даже ел башында райондарын истемәйм, но бар райондарда хыйр хау бутырганда шул бисәй менә хаунсыга барып ташталып тиштәп беткән, битенә сикергән усрактар да бар. Ул әгәр дә үлегенең менә йортта ишек алдында бар икән хайвандар, шул бисәйме әйтмә, һедәне алар һед бит ашатып йөригез. Аны һедәне ветеринарга мөрәҗәгать итеп вакцинация үткәргә тиешбез. Бүген безнең яуаплыкта бисәйләр, сындапта ул эттәр, адагытлар белмәйбез инде бисәй икән, урамда йөргән бисәй булмай бит, һедән ишек алдында кирәк икән. Әгәр дә балалар тиштәп китә икән, килеп, значит, балага без бит карага тиешбез. Үзебезнең авылыбызга, йортыбызга без үзебез хуҗа булырга тиешбез. Азат Салатович, депутаттар тәкъдимдә индергәйне. Махсус рәвештә мотлак серләштерү турында һеҙҙең фекер? Әле ул сындап карау өстендән бәхәстәр тудырды күп кенә. Бәхәстәр туа сындап ул менә без бердән яуаплы булырга тиеш. Беренче безнең бергаш малдар идентифицированы булырга тиештәр. Явап булды икән, менә ул алдын икән шул бисәйдә һин бер айсына менә безнең бит хыйр малларны аттарга уже ул закон нигезендә индерелгән. Аларды чип идентификация миссионный уникаль номер бирәләр. Һәм дә шул ук бисәйләргә әйтергәлә. Әгәр дә ул шул хуҗаның эте урамда йөреп, или бисәе урамда йөреп кешене тиштә икән, әгәр дә ул или бергә балалардымы, уллардымы тиштәйләр икән, или бер хайвандарга һөҗүм итәләр икән, безнең менә ниләргә ташталалар икән, аны ответственностька, административ ответственностька яуапка тартырга тиеш. Шул вакытта бар тәртип. Һәм дә икенче яктан ул бит менә авыл yerендә кайдан ул теге 90%, 95% берәдәгетләр дә менә шул теге стерилизаштырмаган теге неожиданное потомство диләр. Стерилизация үткәрергә тиештәр. Әгәр дә үзе ул не представляет икән селекционный ценность, если ул парудан түгел икән, аны ветеринарга барып көсүкләмәскә, бисәй баламаска дигән шундый махсус операцияләргә тиеш. Шул вакытта безнең тәртип буласак. Әле ул карала, ул әле карала, шунда без республикалар, конечно, 2 елдан 1 мартта планлаштырабыз безнең республика дигәндә менә агастерлаштыру түгел, анда идентификация үткәрергә шул йорт хайваннарына. Әлеге вакытта участка ветеринар станциялары бына шундай операция, катмарлы операциялар эшләүгә алар яраклаштырылганмы? Яраклаштырылган. Безнең һәр бер районда специалистлар белән оештырып торабыз. Безнең авылларга барып, мөмкинчелегебез бар. Әгәр дә заявкалар була икән, ерак авылларга теге городка зурәтте китерү кыйнрак бит инде. Безнең автомобильләр ягъзырылган, шунда барып операцияләргә мөмкинчелектәр бар. Ягъни авыл хакимияте аша был мәсьәләне хәл итәргә мөмкин. Бүтән авылларда без теге поезд, ветеринарный поезд дип атайбыз. Специалистлар утыралар, баралар. Хакы бит льготный стерилизация, әгәр дә коммерческий структурада 5-6 булса, без аны 2000-3000 по себестоимости без менә шул эшләрдә алып барабыз. Безнең дәүләт ветеринар учреждениеләр. Азат Салатович, әле бына көҙмәле ниндәй кагыйдәләрне мотлак үтәү кирәк? Безнең бит инде ул язын көҙөн безнең өстендә кызу мәл, ул язын бит инде малларны кышлатудан йәгелеккә, йәге көтүгә сыгарганда тикшереп барадына, хәзер йәге усырдан кышка күскән вакытта малларны теге стойлы содержание диләр бит, шунда күскән вакытта без тикшерүдәр барырга тиешбез. Бердән бу тикшерүдәр барырга тиеш. Шул ук туберкулез авыруына, шул ук бруцеллез авыруына, һәм дә
Малдарда туберкулез менен сирлей. Малдар да сирлейлер, кишинен югаларсында. Бул бруцеллез аурулары бит мына бизге кызганычка каршы республикага быйыл жылда тиркеле баштаганлар. Biz иң куркунычтагы ана шул прививка эшләргә тиеш. Сибирский язвага, шул кытыру авыруына эшләргә, шул төрткө авыру диләр бит башкортта әйткәндә, һәм дә шул пастерлез авырулары, заразлыкка, дерматитка, күп аларның авырулары. Biz мына хәер малын гына бит тикшерүләр барабыз, почти 17 төрле авыруга, һәм дә шулай харыктарда бар, бардыгы 75 төрле авыру бар. Бөтәһендә түгел, но аслында мына куркыныч авырулар бар, кайда кешеләр авырган может. Ул главный мына халык үзенең балын ул өйдә ветеринар йөргән өйдә алмай калды икән. Бер килдәр, икеләр һез мөрәҗәгать итеп мына шу үдегедән вакцина үткәргә тиешсегез. Ул малның бит хөтен үсәгез, итен ашайгыз, үзебезнең ул хаулыгыбыз. Имена нинди куркынычлыгы бар? Менә әйтәләр, клинический юк бит. Сында ул башта ул клинический күренмәгән инде авыру икән. Анда ул агда авыру прогрессив иткән вакытта гына шул авырулар сыга күренә башлый. Имена куркынычлыгы бар, ул авырулар безнең күп кырагай хайвандарга китте. Менә шул төлкеләр, шул скажем, бүреләр, шул кролайлар да, шул мышлар, или кабан суткаларла авырган мыштар, шунда авыру ул бит бары үләм менән килергә мышт, менә йөреп кайткан. Һәм дә шул аяк дип, немләр, или шул кусып йөргән коштар менән да менә кош кидеүе, бешмә авырулар барган мышт, төрле авырулар булган. Шуның өчен сындап та теге элегеләк авырулар без еракта әйтәләр, ул авырулар һәр бүген шундый куркынычлыгы бар, кырагай хайвандарда ештеркәләр. Бер сүз әйткәндә, үзебезнең дә мал-туарыбызның да сәламәтлегенә, һаулыгына игътибарлы булайык. Әйтәләр бит инде, теге сәламәтлек булса бөтә бар дип, малыбызларыбыз сәламәт булсын. Мал юкка әйтмәләр, кеше врач кешене дә булай, ветеринар сур кешелекте. Ул безнең ризыгыбыз малдардан, без хөтен дә әсәбез, итен дә ашайбыз. Шуның өчен без үзебезнең кулыбызда. Рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстанның ветеринария буенча дәүләт комитеты рәисе Азат Иһаншин һөйләштек. Һау булыгыз.